Аудио, басма китап деп, мына Илнардың жауабын шамалаймын енді мен. Илбер, сенен сұрайсың келе. Мына нинди жанрдағы әсәрләрне укырга ярдасың күбрәк? Я айрым яраткан авторларың бармы? Төрлечә, бу чит илнекеләрдә булырга мөмкин, чит ил язучыларда һәм башкалар. Иң мөһиме минем менә беренче битеннән үк мине алып кирип китә торган булсын әсәр. Әгәр дә шул бетереп алмый икән, юк, мин ул китапны алып куям да, аннан соң бер 2 айдан, бер 3 айдан, берәр елдан киридән кабат. Син тышлыгына кызыгасыңмы, тышлыгына менә? Юк. Матур итеп ясалган дизайн. Тышлыгына да кызыкмыйм. Иң беренче битен ачкач, анда әз генә нәрсә турында икәне бар бит әле. Менә шуны укыйм да, әгәр ул миңа күңелемә хуш килә икән, мин китап. Әгәр дә сораулар тудырса, туктар, нәсәсең бу? Берсендә булды шундый китап, миңа тәкъдим иттеләр, менә шул китапны укып кара әле дип. Башта ди син аңламаячаксың ди. Баш кабул итми аны ди. Тик аннан соң ди аерыла алмаячаксың ди. Һәм чыннан да шулай булды. Аннары тагын бер сорау айса. Менә әйтик, дөнья күләм бер яисә Россиянеке булсын, Татарстанныкы булсын, кино төшерелә, әйме? Һәм син ул әсәрне инде укыган. Бестселлер дип атала ул. Һәм карыйсың. Булай түгел бит ул дип. Рөстәм алай булгалады. Спектакльләрендә шулай булай түгел иде бит бу дип караганнары булды. Тик иң мөһиме китапны укыганнан соң карасаң. Башта карап, аннан соң китабын укыйсың икән, шушы да булдымы дип куясың.